Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехрбан, һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Җәмләбезгә рәхәт бирсен, я илаһил аламин. Бүген без Башкортстан республикабызның йөрәге булган Гафури районы һәм аның мәгънәви һавасында якты йолдыз кебек балкыган Үтәк авылыннан репортаж тәкъдим итәбез. Бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай татар халкы турында сугышта арыслан кебек көрәшә. Хезмәттә ат кебек эшли дип әйтеп калдырган. Һәм инде халкыбыз мәгърифәте һәм мәгърифәтчеләре белән дә аерылып тора. Бүген без Гафури төбәгенең Үтәк авылында халкыбызның бөек мәгърифәтчесе, дин белгече бу авылда галим һәм хәзрәт имам хатиплык хезмәт иткән Хабиб Наҗар хәзрәт Үтәки авылындабыз. Хабиб Наҗар хәзрәт заманында Шиһабуддин хәзрәт Мәрҗани һәм башка дин белгечләре белән безнең мәгърифәтчеләр белән аралашкан һәм инде күп-күп халкыбыз өчен галимнәр, сәясәтчеләр, укытучылар тәрбияләгән кеше. Һәм Үтәк авылы мәдәни яктан да үзенчәлекле авыл, чөнки бу авылда республикабызның халык артисты Заки Махмутов та туган. Инде бөтен дөнья татар конгрессы 2021 елны халкыбызның бердәмлек елы итеп игълан итте. Чыннан да халкыбыз кайда гына яшәсә дә, республикабызның һәм илебезнең Русия илебездә кайсы төбәктә генә яшәсә дә, бердәм яши, тырышып яши, хезмәт итеп яши. Һәм бүген дә ул мәгърифәткә тартыла, гыйлем алырга тырыша. Һәм үзенең тарихын да, үзенең шәхесләрен дә сакларга тырыша. Бөтен дөнья татар конгрессы милләт җыенында игълан ителгән резолюциядә мирасыбызны саклау дигән пунктлары да бар. Һәм Үтәк авылының халкы мәгърифәтчеләрнең тарихын саклау. Без бүген музейлар белән, зиратлар белән таныштык һәм Гафури районында иң борынгы мәчет белән дә таныштык. Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән Үтәк авылының халкына рәхмәтләребезне белдерәбез һәм бу авылда татар халкыбыз яшәсен, мәгърифәт яшәсен, мәдәниятебез яшәсен дип дуалар кылабыз. Безнең Үтәк авылына 17-нче гасырның азагында, 18-нче гасырның башында нигез салына. Аның беренче торган урыны булып безнең Урман аша Әрмет елгасында һәм Үтәк авылының беренче исеме Үрге Әрмет булган. 1736 елда патша хөкүмәтенә каршы ихтилалда катнашкан өчен авылны яндыралар. Һәм авыл халкы менә әле бүген утырган урынга күчеп утыра. Авылга нигез салган бабайның иң исеме Үтәк булганлыктан авылга Үтәк исеме бирелә. Авылга Казан губернасыннан килеп утырган ясаклы татарлар нигез салган. Һәм мәртәбәле олуг шәхесләребез арасында иң беренче чиратта мәгърифәтче Хабиб Наҗар Үтәкине телгә алу кирәктер. Ул шушы Үтәк авылында туып үсә, башлангыч белемне Үтәк мәдрәсәсендә атасы Мөхәммәт Кафидә ала. Азактан 1873 елда Стәрлетамак шәһәренә юнәлә. Һәм мәдрәсәне тәмамлар 1879 елда ул шул исәптән мәгърифәтче Мөхәммәт Сәлим Өмитбаевта хисап һәм рус теле буенча сабаклар алуга ирешә. 1879 елда ул Казан шәһәренә юнәлә һәм татар халкының мәшһүр улы бөек мәгърифәтче Мәрҗани хәзрәтләренең үзенең мәдрәсәсенә укырга керә. Тиз арада зирәк, сәләтле шәкерт үзенең остазының игътибарын ала һәм мәдрәсәне тәмамлаганнан соң Хабиб Наҗар хәзрәт Казан шәһәрендә шушы мәдрәсәдә хәлифә сыйфатында укыта башлый. Үзенең остазы йогынтысында ул фәнни эш белән дә шөгыльләнә, китаплар өстендә эшли. Һәм 1889 елда төгәл 10 ел үткәннән соң Мәрҗани хәзрәтләренең вафатыннан соң ул Үтәк авылына, туган авылына кайта. Һәм Башкорт урамында урнашкан мәхәлләдә
таш, мәсҗит биналар, мәдрәсә биналары төзүтүгә ирише. Тиз арада тирәк авыллардан шәкертләр җыела һәм 20-нче гасырда мәдрәсәләр, мәсҗитләр ябыла башлаганга кадәр безнең Үтәк мәдрәсәсендә бик күп шәкертләр белем алып, азактан киләчәктә совет елларында зур-зур урыннарны алып, мәртәбәле уңышка ирешкән кешеләр була. Мәктәп музее 1967 елны ачыла. Экспонатлар җыю өстендә барлык мәктәп коллективы эшли. 1994 елда ул үзенең юнәлешен бераз үзгәртеп, инде тарихи әдәби музей буларак эшен дәвам итте. Һәм бүгенге көндә аның төп юнәлеше булып мәгърифәтче Хабиб Нәҗәр Үтәки һәм аның җитәклегән мәдрәсәсе укыткан хәлфәләре, укып чыккан шәкертләре турында, аларның тәрҗемәе хәлләре турында мәгълүматлар җыю булып тора. Әлеге көндә дә без Зәки Вәлидинең башка шәхесләренең туганнары белән аралашып, раритет булырлык дәүләт музейларына куярлык экспонатларга иябез. Шунысын да әйтеп китергә кирәк. Башкортстан хөкүмәтенең ике җитәкчесе, берсе Насыр Уразбаев булса, икенчесе гражданнар сугышы сорында Башкортстан хөкүмәтенең рәисе булган Зәки Вәлиди дә безнең Үтәк мәдрәсәсендә белем алган кеше. Зәки Вәлидинең әнисе Өмелхаят абыстай, Хабиб Нәҗәр хәзрәтнең сеңлесе. Һәм 1902-8 елларда Зәки Вәлиди Күзән мәдрәсәсеннән килеп, шушы Хабиб Нәҗәр бабасында, ул аны бабасы дип йөртә, аның өендә яшәп, шушы мәдрәсәдә сабаклар алып, киләчәктә юлга чыккан вакытта да Үтәккә сугылып, бабасында хәйри фатиха алып, Казан каласы булсамын, чит илләргә юнәлергә булсамын, һәр вакыт хәйри фатиха алыр була. Шуның өчен үзенең хәтерләр китабында Хабиб Нәҗәр хәзрәт турында түбәндәге сүзләрне әйтеп китә. Тормышымда хәл иткеч рольне уйнаган, тормышымның юлын сайлаган вакытта, әлбәттә, минем бабам иде ди. Хабиб Нәҗәр Үтәки үзенең мөбарәк исемен исламның яшел байракларына алтын укалар белән язган мөҗтәһид ислам галиме, үз дәвренең иҗтимагый һәм сәяси һәм мәдәният мәсьәләләрен иҗадында күтәреп чыккан бөек ислам галимебез, бәхет сәгадәтебез хакына гайратлы көрәшче сыйфатында бөтен инсаният дөньясы өчен бинихая кадерледер. Бөтен Гафури районы халкы һәм Үтәки авыл милләттәшләребез Хабиб Нәҗәрнең рухын, аның гомерен, аның иҗадын хәтер тартмасында салкыйлар, күңел түрләренә җәүһәр итеп урнаштырганнар. Сәйит бабада бер укытучы бар иде. Шушы укытучы әйтә торган иде. Дитсатның та, мәктәпнең та, комсомол оешмасының та, партия оешмасының та, җитәкченең тә һәм ислам диненең тә төп максаты булырга тиеш яхшы тәрбияле шәхес әзерләү. Менә шуның өчен безнең ислам дине бигрәк тә ни шәхесләрне тәрбияләүгә бик нык игътибар итә. Әхлак мәсьәләсенә бик нык игътибар итә. Менә шушы шуның өчен безнең пәйгамбәрбез әйткән, мусламан кешесе машар сүз сөйләмәс һәм кыйыш атламас дигән. Бүгенге көндә мәчетебезгә яшьләрдән бер ике яш егет йөри инде. Һәм җиде баба йөри, җиде баба йөри. Һәм 15 ләп мөслимәләребез, хатын-кызлар укый да һәм йөриләр дә. Шулай ук 8 баланы, мәктәп яшындагы 8 баланы нидә мәчеттә укыттык. Менә шушы авыру сыгу нигезендә быелга уку тукталып торды, әмма ләкин улы хатын-кызлар арасындагы уку дәвам итте һәм яз көнне тәмамлап куйдык без аны укуны. Менә балалар арасында әле шушы авыру сәбәпле тукталып торды. Шыктык тарих төп көленнән, шыктык исән ут көленнән, ямнар үстәп дөньясына, алда гомер буласына, тагын өмет ит әле, без татарлар бит әле. Үстебезгә еллар куела, күмелмәсен безнең кыйбла. Ят алдында бүгелмәскә,
изге уйдан чигилмәскә, шул уй кичле иртәле, без татарлар бит әле. Без барлыкны белсен дөнья, бергә уйнап көлсен дөнья. Сазың алып кулларыңа, мәңгелекнең кулларына, дәртләндереп ширт әле, без татарлар бит әле. Гафури районы Үтәк авылында татар иштем хатын-кызларының иҗтимагый оешмасының бүлекчәсе оештырылды. Аңа әле ел ярым вакыт үтте. Ел ярым эчендә без хатын-кызларны оештырып, авылыбызда булган менә пенсионер хатын-кызларыбызны, менә апаларыбызны, шулай ук эшләгән кызларыбыз да бар. Аларны бергә оештырып, шундый чаралар үткәрергә җыелдык инде. Ел ярым эчендә мәдәният ушагында үткәрелгән чараларда катнашабыз. Шулай ук район күләмендә үткәрелгән төрле конкурсларда чыгыш ясыйбыз инде. Безгә бергәләп аралашып, җыелып, сөйләшеп утыру рәхәт. Бер-беребезгә төрле һөнәрләребезне күрсәтәбез. Кем бәйли, кем шигә, үзенең бизәкләрен өйрәтә инде. Мастер-класслар оештырабыз. Менә бигрәк тә түбәтәй шигү буенча сәләтләнеп киттек инде. Безнең эшебез авыл хакимияте белән берлектә оештырыла. Башка күрше авылларда да шундый оешмалар бар. Бурлы, Иген елга авылларында оештырылган инде. Бездә алардан күреп менә шундый оешманы бүлекчәне оештырырга булдык инде. Оештырылган шакта уйладык инде татар халык иҗатын өйрәнергә, тергезергә дип уйладык инде. Шуннан тыш концертларда чынлап та композиторларыбызның җырларында җырлыйбыз инде, өйрәнәбез. Аның өчен без репетицияларга җыелабыз. Хатын-кызларыбыз, апаларыбыз, кызларыбыз теләп катнашалар инде. Тиеш бөтен эшләрен ташлап, чакырсаң, йөгереп килеп җитәләр инде. Аралашудан ям табабыз инде. И костюмнарыбызны чынлап та без татар бизәкләре булсын дип, әйтәгендә безнең Райхан ансамбле оештык инде. Райхан дип атал ансамблебез. Чынлап та күлмәкләрне үзебез тектердек, чакырдык. Тегүшене шақырдық ауылыбызға, һәм ну бергәләп уйладык инде. Шундый костюм, яшел төс, барыбыз да яшел төсне яратабыз икән. Шулай сайладык, бергәләп сайладык инде. Белекчектән үк шөгыльләнәм, эш белән, рәсем төшү белән. Кайсы бер эшләрне соңрак эшләгән, менә яңа эшләр дә бар. Мин яратам каләм белән төшергә. Каләм, кыягаз. Акварель белән шөгыльләнәм. Май маслым. Үзебезнең авылыбыз матур. Шушы тирәдә чыгып, матур якларны күреп, көзне, язны төшерергә тырышам инде. Эшләр күп, бер илләгән бар, илле, илле эш бар иде. Балчыкта белән эшләй итәм, әле яңа башладым, улым балчык белән эшләй торган гончарный круг эшләп бирде миңә, быел Аллага шөкер. Шуны әзерәк хәр эзләйм инде, кайда кызыл балчык бар, кайсы әйбәт, шуны эзләп, табып, эшләргә тырышырга исәбем бар. Авылыбызның данлы шәхесләре арасында бөек җырчыбыз Зәки абый Мәхмүтов та бар. Ул шушы Үтәк авылында туып үскән, шушы урта мәктәпне тәмамлаган һәм халкыбызның моңлы җырларын Рәсәйнең чит илләрнең төбәкләренә кадәр җиткергән җырчы иде. Ул җырчы гына түгел, ул безнең шушы Үтәк тарихын, мәгърифәтче Хабиб Наҗар Үтәкинең тормыш юлын өйрәнгән вакытта, хәтер кичәләрен уздырган вакытта башлап йөрүче дә булды. Ике тапкыр безнең авылда Шәҗәрә бәйрәме зурлап узгарылды. Менә шушы бәйрәмнәрне үткәрүче инициаторы булып безнең Зәки абый торды. Зәки Мәхмүтов үзенең мөбарәк исемен милләтнең яшел байракларына алтын укалар белән язган җырчыбыз. Ул милли профессиональ сәхнәбезнең җәүһәредер. Халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итү өчен дә ул Россиянең
бас таушлы иң куатлы җырчыларның берсе иде. Бу районда Зәки Махмутовның иҗадына һәм аның кабилиятына багышланган ел саен җыр конкурсы була. Зәки Махмутов җырыбызны милләтебезнең моңына шул кадәр бөек аһәң игътибар итәр иде. Ул динебез ислам халкыбызны, милләтне сакласа, аның көе, моңы халкыбызны шул ук дәрәҗәдә саклады. Ул гасырлардан гасырларга, буыннардан буыннарга шушы моң күчеп килде дияр иде. Инде җырның гәүдәсе, моңы булса, аның сүзләре, аның җаны дияр иде. Зәки Махмутов безне авыл горурлыгы, безне җырчысы, гел менә артистлар килә безгә. Шул комнатага керәләр, аптырайлар, вот шундый башкорт, РСФСР артисты, народный артист ведь Зәки Махмутов. Шуны исем дә бергә әйтәләр урамга. Балалар кирип йөри. Ел саен балаларга город балалары кайтып йөри. Менә шундый безне җырчыбыз бар авылда. Бу музейны 15-нче елда эшләдек, оештырды безне бар. Моңда якын яшәй бер художник. Ул үзенең кулы белән вис менә әйберләрне вис эшләде. Нинди әйберләр җитмәй, семьяларга әйттек. Алар алып киләләр. Безгә менә ул сәнгать институтында, академиядә укытты бит. Шул сырда ул әйтә торган иде. Миңа бит әйтергә уңайсыз ди. Халык җырларын әйтү өчен районда конкурс оештырырга кирәк ди. Шуннан үзе исән чагында Зәки Махмутов исемендәге халык җырларын башкарышы район конкурсы барлыкка килде дә, шушы мына безнең авылдан бер ике кеше гран-при алды. Шуларның арасында Зәки Алмаз Хафизов шул гран-при алды. Шуны махсус килеп халык җырларын ничек башкарырга шул 7-8 баласына өйрәтеп, бөтен күңеле белән биреп, азактан ул укучы безнең сәнгать училищесын укырга керде. Менә үзеннән соң теге дәвам итүчеләр булса бит, һәр кемдә нитә эшен, һөнәрен дәвам итүчеләр булса, шуның күпкә ныклы игътибар итә иде. Әнисе дә бик моңлы иде, әтисе дә бик моңлы иде Зәки абыйның. Шуның өчен ул әгәр дә кайта икән авылга, күрше тирәләр җыелалар да, ул урамда зур традиция, менә бу традиция уже юкка чыкты. Мәҗлестә сиратлап ярыша-ярыша берсен-берсе уздырырга җырлар башкару. Токмак кына түгел, әле мин җырламадым, монсы менә минең сират, менә бу минең сиратны узып алда керде. Мәҗлестә менә атап ул теге бал ишү түгел бит. Сөйләшү, аралашу, җырлау, моңны ишеттерү. Шуның өчен Зәки абый кайттысә, әтисе Гыззәт бабай махсус рәвештә авыл халкын җыя торган урам нәсел нәсәпне. Үтәк авылы минем өчен кадерле авыл. Чөнки минең әткәмнең әнкәсе Сәйдәбану картинай бу авылда туган. Минем картинамның бер туган сеңлесенең кызы Хабиб Наҗар хәзрәтнең улына кияүгә чыккан. Алар инде Хабиб Наҗар хәзрәт белән кодалар, кодагыйлар булып матур итеп тормыш көткәннәр. Әмма ләкин бу матур тормыш аларның озакка бармый. Революция, гражданнар сугышы башланып китә. Шул сәбәпле Хабиб Наҗар хәзрәткә аның туганнарына эзәрлекләр басымнар башлана. Шул сәбәпле Хабиб Наҗар хәзрәтнең туганнарының кайберләре үз илләрен ташлап, чит җирләргә чыгып китәргә мәҗбүр булдылар. Сезләргә мәгълүм булсын ки, Бөек Ватан сугышыннан соң Хабиб Наҗар хәзрәтнең таш мәчетен актарып, кубарып, аны күрше Ялгыз Кайын авылына МТС салырга ташыйлар. Һәм дә ике этажлы участковый больница салалар. Таш мәчетнең ташыннан. Мәгърифәт иткән мәгърифәтле булыр. Сиган сиелер, онытмаганнар онтылмас. Хабиб Наҗар хәзрәтнең тормышы, аның хезмәте безнең күңелләребездә мәңге сакланыр. Җиган сулары ага торсын, безнең халкыбыз арта торсын. Газиз дин кардәшләребез,
Ислам тәкъвиме буенча Курбан бәйрәме, Гыйдәл Атха, Зөлхиҗә аеның 10-нчы көнендә башлана. Быел бөек бәйрәмебез 20 июльгә туры килә. Ибраһим пәйгамбәрбездән килгән гадәт буенча бәйрәм көннәрендә мусульманнар корбан чала. Быел да республикабызның һәм шәһәребезнең бөтен мәчетләрендә иртәнге сәгатьләрдән башлап гаит намазы, гаит гыйбадәте башланачак. Газиз кардәшләребез, сезләрне Уфа шәһәре, Киров районы, Ихлас мәхәлләсенең мәҗлесе, мәтәвәлияте һәм җәмәгатебез исеменнән Курбан гаите белән ихлас йөрәктән тәбриклибез. Аллаһ Тәгалә йортларыгызга иминлек, гаиләләрегезгә мәхәббәт илфат, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләрен насыйп әйләсен. Гаит гыйбадәте, гаит намазы Ихлас мәчетебездә иртәнге сәгать 6-да башланачак. Барчагызны да колач ачып көтәбез. Бәйрәмебез мөбарәк булсын!